Буа районының Яңа Шешкап авылында ата-баба негізінде исемләнгән китапны тәкъдим итү кичәсе булды. Ул 20 ел элек нәшер ителгән басманың дәвамы. Китап авторлары әйтүенчә, әлеге басмада киләчәк буынга тапшырырлык күп мәгълүмат тупланган. Бүген безнең Шешкап өчен шуннан да зур бәйрәм Шешкап авылы өчен. Авыл җирлеге тарихына багышланган икенче китапны тәкъдим итү чыннан да бәйрәм. Рәис Нәгыймуллин бу эшнең башлангычында торучыларның берсе. Китапта авылдагы һәр нигез, анда яшәүчеләр турында мәгълүмат бар. Һәр нигезгә аерым бер бит бирелгән, һәм шул бит белән авылыбызның халкын берләштерергә, туган тумачаларны табырга, аныкларыбызга менә киләчәк буынга, үзебезнең шушы әби-бабайларыбызның традицияларын тапшырырга һәм бер-берсенә дуга кылышырга дигән ният белән шулай итеп оештырылган китап бүгенге көндә бу безгә бик зур мәгълүмат, бик зур шатлыклы көн. Икенче басма өчен мәгълүмат күп еллар дәвамында туплана. 200 ел элек дөнья күргән туган туфрак җылысының дәвамы булды ул. Шушы Бикмуллин Нурлаби башлап җибәргән эшнең дәвамы. Ул инде туган туфрак җылысы дигән китапны чыгарган иде үзе исән чагында, ләкин 2001 елда вафат булды. Аның менә кул язмасында авыл советы секретары булып эшләгәндә җыеп калдырган мәгълүматларга таянып мин менә шушы китапны оештырып чыгалдым. Кичәгә беренче басылып чыккан китапның авторы Нурулла Бикмуллинның улы һәм кызы да кайткан иде. Әтиләренең эшен дәвам итүче авылдашларына алар рәхмәт сүзләре җиткерде. Әтинең материалларын кулланып, һәм инде үзе эзләнеп, һәм Рәис абыйның әнисе Мния апаның хезмәте бик күп монда. Чөнки алар әтинең эшен дәвам иткәннәр. Бүгенге көндә шуны туплап, барсында материалларны туплап, шушындый матур авыл шаҗәрәсенең дәвамын бастырганнар. Рәискә бик зур рәхмәт. Мния апаның хезмәте бик зур монда. Улыгны җәннәттә булсын. Рәис белән менә Камил хәзрәт диккаты булышып, алар икәүләшеп инде бу китапны чыгаручылар алар. Ата-баба нигезе дип исемләнгән китап әлегә 200 дәнә. Авылда һәр йортка берәр китап исәбендә бастырылган. Киләчәктә аны тулыландырып, күпләп тә нәшер итәргә исәпли чыгаплар. Тәкъдим итү кичәсе матур җырлар, кунаклар чыгышы белән үрелеп барды. Киләчәк буынга мирас булып каласы китап белән бик горурлана авылдашлар. Алсу Сәмигуллина, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.